Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олғатыба койбір темалар турында. Біздің Ишіголда республика программасын ғамәлге ашыру дәвам итә. Түзекләндерүшләре барышын проект вакилләре тикшерде. Мөселманнар бейік Құрбан бәйрәменә әзерләнә. Құрбанлыкларны ничек итеп дөрес сайларга һәм гореф-гадәтләрне ничек үтәргә. Яршолыда эш кайный 119 Ишеголда быел тагында матроячак һәм яңарачак. Безнең Ишеголда республика программасын гамәлгә ашыру дәвам итә. Төзекләндерүшләре барышын шолылар гына түгел, проект вакилләре дә күзәтә. Эшләр тәмамланып берничә еллар үткәч тә алар Ишеголда биләмләрен тикшереп торалар. ГЭС бисәдәсендәге икенче комплекста үзгәртеп кору эшләре 2020 елда ук узды. Программа вакилләре хәзер ремонтның сыйфатын карарга килде. Шулай ук безнең төшерү төркемендә башкарылган эшләргә бәя бирде. ГЭС бистәсе шәһәрнең иске өлеше. Күпчелек Ишегаллары бирдә дистәләрчә ел ремонт күрмәгән. Шуңа да алар беренчеләрдән булып безнең Ишегалда программасына эләкте. 2:2, 2:3, 2:4 йортларында Ишегаллары 2020 елда төзекләндерелгән. Инспекция нәкъ менә шушы Ишегалларына килде. В целом содержится все правильно. Ну и конкретно мы по дворам мы регулярно объезжаем. Плюс видно, что здесь равнодушные жители, они даже после благоустройства сами сажают растения, то есть они ухаживают своими палисадниками. Ну, как идея, в принципе, это то, и что мы сейчас хотим тоже в городе развивать, это произведение искусства какие-то внутри дворов. 2:4 йортында яшәүчеләр дә читтә калмаган. Патимат Ханизова үз балконы астына чәчәк бакчасы ясаган. Программага гамәлгә ашырылганнан соң да чаллы чәчәкләр үстерүен дәвам итә. Управляющие компании нам и воду сделали, все условия у нас есть. У нас в подвале вода специально, чтобы сюда вывести, там поливаем, тут там поливаем. Нет управляющей компании. Во! Нәкъ менә идарә итү компаниясе реконструкциyaдан соң Ишегалдан карап торырга тиеш. Әлбәттә, коммуналь хезмәтләргә актив шәһәрдәшләр дә ярдәм итә. В принципе, да, участие принимают, и с учетом того, что дома здесь у нас возрастные, больше 50 лет, дворовым территориям и МКД, то обновление именно по программе «Наш двор» дало данному микрорайону существенное оживление. Безнең Ишегалда программасы 5 елга исәпләнгән. Шушы вакыт içinde 683 йорт Ишегалдан яңарту планлаштырыла. Быел исемлеккә 119 Ишегалда кергән, аларның 12сендә инде эшләр тәмамланган, 37сендә төзекләндерү эшләре якын арада башланачак. Лилия Гатина, Арина Шамина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шаурмичныга һөҗүм итүчеләр ирекләреннән мәхрүм ителде. Искәртеп узабыз, бу хәл 2020 елның августында булган иде. Битлекләр кигәне, бита һәм пистолетлар белән коралланган кешеләр шаурма саткан киоска һөҗүм итә. Бу хәл 64нче бистәдә була. Һөҗүм барышында сәүдә ноктасы хезмәткәрләре зыян күрде. Иң зур срок 7 ел катгый режимдагы колонияга кеше башына аткан егет хөкем ителде. Ул шулай ук таулауда һәм үтерүгә омтылуда гаепләнә. Икенче сугышчы 5 ел гомуми режимлы колонияда уздырачак. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, элегрәк ул урлашкан һәм сәламәтлеккә авыр зыян китергән өчен хөкем ителгән була. Һөҗүмдә катнашкан тагын бер кеше 3 ел ярымга төзәтү колониясына җибәрелә. Тагын икесе шартлы срокка хөкем ителде. Кыюну тыела, халык күпләп ял итә торган урыннарда шундый аншлаглар урнаштырылган, ләкин шауларны һәм шәһәр кунакларын мондый белдерүләр туктатмый. Кайберәүләр аны игътибарга алмый, икенчеләре исә бөтенләй дә күрми. Су керү өчен урыннар җитешми, шаулда бары тик бер генә рәсми рәвештә рөхсәт ителгән пляж бар. Толырак калдагы материалда. Шаулда елгалар күп, ләкин анда су керергә ярамый. Шулай да күпләр чикләүләргә дә карамастан сулыкларда барыбер коена. Захожу, кунаюсь, жарко, в воде очень хорошо, комфортно. Просто сегодня еще не готова, завтра приеду. Но если обычно сильно жарко становится, мы можем сполоснуться. Но дети, они удержаться не могут, поэтому мы разрешаем им немножко купаться и, конечно же, следим за ними. Запрещено. Ну, много чего запрещено. Люди купаются все равно. Запрещай, не запрещай. Люди как купались, так и будут купаться, если жарко.
Су кірге ярамаса да бирде құтқарушылар бар. Олар ертеңгі сағат 9-дан кешкі 9-ға қадар кезу тұра. Сулықлардағы хәлләрні вышкадан да безмелер бойынша йөріп те күзәтергә туры килә. Ну, самая большая проблема – это безнадзорные дети. Маленькие, подростки, даже меньше подростков. Вот они приходят без родителей, купаются. Выгоняешь, опять приходят. Очень пьяных много на воде. Подходишь, объяснишь, говоришь, но, как правило, это бесполезно. Кто-то задумывается, а кто-то лезет все равно. Даже причем взрослые люди, уже пожилые. Халы көпләп ял итә торган урыннарның барысында да құтқарушылар кизү тора. Алар белдергәнчә құтқарушыларсыз ярамый. Шикләүләргә карамастан ял итүчеләр барбыр су керәчәк. Шәһәрдә бер генә пляж бар, ул Табиев Ярбуй районында. Бордикәлеге пляж гына барлык куркынычсызлык таләпләренә туры килә. Бу пляж гына барлык тикшерүләрне тулысынча узган. Лилия Гатина, Илмира Гайнадинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мусульманнар бейек Құрбан бәйрәменә әзерләнә. Ул 9 июльдә иртән иртүк мәчетләрдә башлана һәм Құрбан чалу өчен махсус майданчыкларда дәвам итәчәк. Корбанлыкларны ничек итеп дөрес сайларга һәм гореф-гадәтләрне ничек үтәргә кирәклеген хәбәрчебез белеште. Бу Рафис Мохтаров терлекчелеге Ират Түбән Суыксы авылында яши. Менә инде 25 елдан артык пенсионер Құрбан бәйрәменә сарыклар урчыту белән шөгыльләнә. Хайван уй сатып алучысын көтә. Этих вырастили мы специально для Курбан-Байрам 40-50 голов. Да. Цена у них килограмм живого веса 150-250 рублей. Там существуют определенные условия. Барашка должен быть целый, не хромой. Все части должны быть на месте. Должен быть ему год. 1 год. Исегезгә төшерәбез, запас акчасы булган һәрбер мөселман корбан чалырга тиеш. Быел нисап күләме 32 000 сум. Кеше сарыклар белән мәшәкаләнәсе килмәсә, әзер корбанлыкка да заказ бирергә була. Баранов содержать стало не очень выгодно, потому что шкуры раньше нужны были валенки, нужны были шубы, поэтому он был выгоден. А сейчас валенки мы не валяем. Шубу не шьем, поэтому год от года поголовье овечек уменьшается и уменьшается. Шолда сарык бәяләре зурлыгына карап 9 000-нан 16 000 сумга кадәр тәшкил итә. Корбан бәйрәменә туры килгән торган хайванны таба алмаган очракта кәҗә, сыер һәм дөяне дә корбанга чалырга ярый. Ләкин шартлар бар. Кәҗә һәм сарыклар 1 еллык булырга тиеш. Ире мөгезле терлекләр 2 еллык, дөяләр 5 еллык булуы шарт. Шул ук вакытта искәрмәләр дә булырга мөмкин. Әгәр бәрән 6 айлык булып, 1 яшьлек сарык авырлыгында икән, ул корбанлыкка ярый дип санала. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем за покупками в центр шопинга Тулпар. Здесь каждый найдет товары по душе. Мебель, все для дома, одежда, обувь, экологически чистые продукты и многое другое. Реабилитация после инсульта и ЧМТ. Восстановление глотания, запуск речи. Аппаратно-вибрационная нейростимуляция. Транслингвальная нейростимуляция при детских церебральных патологиях.